Турай эфирда барыгыз ихласыңнан сәләме, хөрмәтле достар. Яй мезгеле ул витаминлы осор, шифалы үләннәр турында әңгәмәләшергә исәп тотабыз. Студиябыз кунагы биология фәннәре кандидаты доцент Гөлназ Хәсәнова менән файдалы үләннәрне дөрес йыю һәм дә куллану буенча һүз алып барабыз. Гөлназ Римгә хәерле иртә. Һаумыгыз. Хәерле иртә, һаумыгыз. Шулай дип, менә шифалы үләннәрдә ул май айында ук ия башларга кирәк дип әйтәләр бит инде. Шулай июнь мәлендә әле ниндирәк үләннәр беште, нимәләргә безгә югырырга һәм йөргә. Яйдың ямлы сақтары башланды. Май айы үтіп кетті. Бетінде сәскәлер атып, ол сәскәлерді көбінсе шул май айында ейхалар. Июнь айында енді үлән деп әйтәбіз. Үлән ол үтімліктің хабағы, сәскәһе һәм үләне. Шуны үлән деп атайды. Шул үләнді һәм япрақтарды ейу вақыты хәзер енді июнь айында. Иң яратканы бит инде безнең мына мәтрүшкә. Барыбызда беләбез мына шуны мәтрүшкәне. Мына шуга үлән тигәнне шул мына күрәтәйм әзгәнә килгәнә. Мына сәскәһе, хабагы, япрагы. Шам сәскәләр, юкә сәскә ата бит инде. Кайдалар атып бетте, кайдалар ата. Ма юкә сәскәһен йырга, шуннан япрактарга калганда инде ул яраткан карагат, малина япрагы бик файдалы. Шул япрактарды инде мына кул астында дип әйтәйек, юл япрагы, бәпкә үләне, хары, мәтрүшкә, кияу үләне, мына шул үләннәрне йыйып куйһагыз, бик файдалы була. Үдегә кышкылыкка инде мына һаулыкты ныгытырга кул астындагы сара буласак. Һәм әле менә мәтрүшкәне матур гына крафт кагыдына төреп алып килгән. Инде берәй үзенчәлеге бар, мәллә кул астында инде кагыз булды, шуга төрдегезме? Юк, менә һәрбер әйбернең үзенең кагыйдәләре була бит инде. Табигатьнең үз кануннары һәм үсемлекләрне йыюның үз кагыйдәләре була һәм хаклауды. Менә гәзит кулланыгыз ак кагыз, инде менә хаклаганда или ошо крафт кагызы. Или булмаһа инде быяла банкаларда хаклаһагыз, бик гәзит ни өчен ярамай? Гәзит аның краскаһы анда металл бар бит инде, авыр металлар, шуга гәзитте кулланмагыз. Ак кагыз яки крафт. Шул кагыз булһа инде. Я булмаһа шул менә быяла һавытта. Шулай без менә үләннәрне ие булгас, кай вакыт кояшка алып киптерәбез, ныграк кипен дип. Дөресрәге кайда киптерергә? Менә кояшта киптерергә була тамырларны. Сәскә үләнде еләс урында, кояшһыз урында киптерергә кирәк. Чөнки уларның бит шул файдаһы эфир майдары, шул төрле пигментлар, улар кояшта алар яна. Мына еләс ердә караңгыла киптерергә кирәк. Тамырлы кояшта киптерергә була. Шулай менә мәтрүшкә буенча шундайрак хүзләрдә ишетәбез, ир-егетләр организмы өчен мәтрүшкә әллә ярапармай диләр. Был мифмы, әллә ниндидер хакыйкать, дөрестлек бар монда? Әдрәк бар. Ни өчен дигәндә, мәтрүшкән аның файдаһы күп. Эфир май бар бит инде, анда бик файдалы. Шуңа күрә ютәл булһа бик яхшы. Одак эсергә ярамай ир-егетләргә, чөнки уның химик составында мына хатын-кызларга күбрәк файдалы. Яшь әсәләргә күкрәк көтә булганда мына аны тәкъдим итәләр күбәйтер өчен. Ир-егетләрнең үзләренең үләннәре, әйтәйек, кияу үләне, чебрец, тимьян. Ул безнең мына тау арасында үскәнне бик файдалы. Тимьян башкирский дип атала инде. Мына шул файдалы. Һәм хары мәтрүшкә инде зверобы, шул ир-егетләргә ул файдалырак. Улар антимикробный, антибактериальный. Шуга ул хатын-кызларның үзләренең үләннәре, ир-егетләрнең үзләренең үләннәре. Һәм белеп эсергә кирәк. Һәм бүген замана шунда бит инде. Без көнүтүнә ыгызыгы, стресс, кала шартларында яшәбез. Эштән һуң кайткас, организм тынысландыру өчен ниндирәк үләннәрне куллану дөрес? Иң ябайы ул арыслан койрыгы дип атала, ул пустырник. Шуннан мята мелиса баксала үтәргә була бит инде. Шул үләннәрне һәм бисей үләне. Бисей үләне ул валериана. Шул бисей үләненең инде тамыры
тегеләрнең әйткәннәрнең аларның шу үләне япрагын киптереп шу әзләп эсәгез, ул бик файдалы була. Нервный системага, шул стресс ниләргә кирәк. Һәр бер нәмәнең самаһы ул әйтенде. Теге артыгын эсеп аллергия булмаһын өчен көненә күпме күләмдә төнәтмәне эсергә тәкъдим итәләр. Онытырга кирәкмәй, үлән тәһәктә ул бит инде барыбер дару сараһы. Шуга күрә аны әзләп кенә бер стакан көненә аны шу 3 тапкыр бүлеп эсәһең инде. Иртәнсәк, төшкеһен, кискеһен. Бер стакан. Үдәнселектәр була кайһы бер үләннәрнең әҙерәк. Күбеһенчә шул уртаса тәкъдимдә инде шу бер стаканды көнендә шул ялап кына эсәһең. Һәр бер приемга тибәтәк 70 мл килеп сыга инде. Хәзер менә тормышыгыз биология мәнбәле бит, хәзер биология фәннәре кандидаты һегез һәм әле укучылар белән дә биологик, экологик лагерь оештырыгыз икән. Минең тормышым бик биология, экология тәрәһендәге нык бәйләнгән, һәм менә һуңгаралар балаларны менә шул өйрәтергә кирәк. Үзебезнең балаларны табигатьтә бик матур бит инде яратырга, ничек аның менә шул үләннәрне кулланырга һәм менә безнең планнарда балалар менән мин бик тыгыз республиканский инженерный лицей интернаты менән эш алып барам. Һәм улар балалар менән безнең планда экологик поход. Шунда алар өйрәнәсәктәр. Үләндәр, үсемлектәр, хайваннарны һәм гыйльми эштәр менән балалар өйрәнергә тиеш. Шуга минең шундай нием бар инде. Теләгем балаларны шайтып походка алып барырга уйда бар. Шул инженерный лицей булһа, алар балалар шундай бик андалар. Үсмерләрдә, димәк, табигатькә баласактан һөю уяту максаты. Баласактан, шуга үдебездән тора. Өлкәннәр бит үдебе өйрәтергә тиеш бит балаларды. Ул лицейда әйтеп үтәйм, июньнең уртаһына тиклем аларның прием бара. Алар математика, биология, химия нык көсле, төрле төбәктәрдән балаларны анда менә шунда укыйлар. Алар һәм укугына түгел, шунда гыйльми эштәр менән. Һәм менә WhatsApp каналга килгән һорауга җавап бирү үтәйек. Күп хәзер законлы рәвештә күп кенә дару үләннәре зыянлы дип уларга сик куелды. Һәр ошо законга нисегәрәк караягыз анда мята, одуванчик, ягъни бәпенбә кебек әйберләрдә тыелды диләр. Һәр биолог буларак моны нисегәрәк кабул итәгез? Ул бик сетерекле һорау. Ул бәпенбә ул закон бит ул әле нигә инмәгән, нисек әйтәйек. Үткесенә инмәгән. Баягы бәпенбә дигәндә, уларның бер зыяны да күрмәйм инде мин үзем үлән менән шөгыльләнгәс. Законда Шулай да белгән регуляннарга басым яһарга сакырагыз инде. Белгән үләннәргә, Хөрмәтле достар, әлегә ошо яй осырында үзебез витаминнарны күбрәк итеп туплап калырга сакырабыз. Безнең студия кунагы биология фәннәре кандидаты доцент Гөлназ Хәсәнова менән безгә файдалы мәгълүматлар yetkерергә тырыштык. Сәламәт булыйк, авырмайык.